зашить мои Уга, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башкарылган чаралар, ел дәвамында уздырылган проектлар һәм аларның нәтиҗәләре, телләрне һәм милләтләр бердәмлеген саклаудагы әһәмиятле фактлар хакында. Билгеле булганча, 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел дип игълан ителгән иде. Бу елда ахырына якынлашты. Без ел дәвамында үткәрелгән кайбер чараларны барларга һәм елга нәтиҗәләр ясарга булдык. Татарстан Республикасы төрле милләтләр һәм диннәр тупланган урын булуы белән уникаль. Биредә 173 милләт вәкиле яши. Аларның һәр кайсының этно-мәдәни ихтыяҗлары бар. Казанда гына да 37 милли мәдәни берләшмә, 195 дини оешма, 137 дини объект эшли. Әлеге дини оешмаларга, мәдәни берләшмәләргә һәр даим ярдәм һәм игътибар кирәк. Министрлыклар һәм ведомстволар, иҗтимагый оешмалар һәм Татарстан халыклары ассамблеясы тәкъдимнәре белән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын гамәлгә ашыру буенча республика планына төрле жанрдагы һәм социаль мәдәни юнәлештәге 148 төп чара кертелгән иде. Муниципалитетларда 6000-нән артык чара үтте. Сүз этнокультура фестивальләре һәм халык бәйрәмнәре турында гына бармый. Телләрне саклау һәм үстерү буенча шактый күп проектлар тормышка ашырылды. Узып баручы елда Татарстан халыклары ассамблеясы гына да милли оешмалар тәкъдимнәре буенча республикабыз халыкларының телен, мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклау буенча 10-нан артык яңа проектны гамәлгә ашыру инициаторы булды. Алар барысы да республика җитәкчелеге тарафыннан хупланып, финанс ярдәме алды. Олар арасында «Без бергә» проекты, Идел буе төбәкләреннән килгән милли театрларның төрле телләрдә куелган спектакльләрен тәкъдим итүче театр сезоннары бәйгесе, мәктәп балалары өчен үткәрелгән туган тел иншалар бәйгесе, телләрне һәм милләт-ара, конфессия-ара татулыкны саклау халыкара конференциясе һәм башка чаралар бар. Әлеге чараларның күпчелек онлайн форматта уздырылуы аларның географиясын киңәйтте. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына йомгак сыйфатында Казан шәһәре мэриясе шигъри театраль кичә тәкъдим итте. Синең Зилә, дөньяда ничә тел бар икән дип кызыксынып караган бармы? Дөнья күләмендә белмим, ә менә бездә 170-тән артык милләт вәкиле яши. Анысын беләм. Чара быелгы елны нәтиҗәле итү өчен үз өлешен кертүчеләрне бүләкләүдән башланып китте. Чыннан да менә бу видео язма концерт башында булды. Чыннан да уйландыра, шактый эшләр, шактый проектлар тормышка ашырылган. Әлбәттә инде бу башлангычларның һичшиксез дәвамы булырга тиеш. Чөнки минемчә дәвамлы эш кенә мәгънәгә ия. Һәм инде менә бу чараларны тормышка ашыруда без бик күп активистлар белән эшләдек, аларның идеяларына колак салдык. Һәм инде әлбәттә ел ахырында менә шушы матур нокта куелганда аларны билгеләп узасы килә. Бүләкләнелүче шәхесләрне татар яшьләренең каймагы дисәм дә ялгышмам. Алар әдәбият, журналистика, радио һәм телевидение, китап нәшри өлкәсендә зур хезмәт куйганнар. Аннары чара шигъри кичә белән дәвам итте. Кабат бәя биргән Тукайына еллар узгач пешәм базары. Шул бәһәне дөнья базарында төшермичә саклый җәлилләр. Мең кат көчле усал гайбәтеңнән утны суны кичкән дәлилләр. Татарстанда милли сәясәтне гамәлгә ашыру өлкәсендә соңгы 30 ел эчендә без гомуми тырышлык белән милләт-ара килешүне ныгыту, республиканың этно-мәдәни тормышын җанландыру, мәдәният, тел, тарихи хәтер, рухи әхлакый кыйммәтләрне саклауга җәмгыятьнең игътибарын җәлеп итә алдык. Бу эш нәкъ менә бүген цифрлаштыру һәм глобализация чорында төрле мәдәниятләр һәм телләр арасындагы чикләр югалганда аеруча да әһәмияткә ия, дигән иде бер чыгышында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин.
Әлбәттә, телләрне һәм халыклар бердәмлеген саклау ул бер еллык хезмәт нәтиҗәсендә тормышка ашырыла алырдай гамәл түгел. Моның өчен һәр даим эшләргә елдан-ел ныграк көч куярга кирәк. Иң беренче чиратта телләрне саклау мәктәп һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем, тәрбия бирү нәтиҗәсендә башкарыла. Туган телне бала чактан сеңдерү бик мөһим. Республикада 2008 балалар бакчасы эшли. Шуларның 1191-дә рус телендә тәрбия һәм белем бирелә. 598-дә татар төркемнәре бар. 798-дә татар телендә белем һәм тәрбия бирелә. 46 чуаш, 13-14, 9 мари телендә тәрбия һәм белем бирүче балалар бакчасы эшли. Урта мәктәпләрдә белем алучы рус телле балалар 100% үз телләрендә белем ала. Татар балаларының 50,13% татар телендә белем ала. Чуаш балаларының 47,11%, удмурт балаларының 47,51%, мари балаларының 34,39%, мордва балаларының 6,98% туган телләрендә белем ала. Татарстанның халыклар дуслыгы йорты базасында Татарстанда гына түгел, Россиядә дә бердән-бер булган күп милләтле якшәмбе мәктәбе мәгариф үзәге эшләп килә. Быел ул үзенең чирек гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Анда төрле милләттән булган 500-дән артык бала үз халыкларының телен, тарихын һәм гореф-гадәтләрен өйрәнә. Әлеге мәктәпнең 25 яшьлек юбилее халыклар бердәмлеге елына туры килү мәктәпкә игътибарны тагын да арттырды. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында туган телдә тәрбия һәм белем бирүче мәктәпләр, балалар бакчалары челтәрләре киңәйтелде. Өстәмә төркемнәр һәм класслар ачылды. Республика районнарында якшәмбе мәктәпләре форматында республикада яшәүче халыкларның телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен өйрәнү буенча 100-дән артык түгәрәк эшли башлады. Шулай ук укыту методикаларын һәм технологияләрен камилләштерүгә, мәгълүмати технологияләрне гамәлгә кертүгә, укытуның коммуникатив өлешен тәэмин итүгә, телләрне өйрәтүнең мультимедиа контентын эшләүгә дә зур игътибар бирелде. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының төп максаты республикабызда яшәүче халыкларның туган телләрен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү. Шулай ук Татарстанның күп милләтле халкының бердәмлеген ныгыту. Халыклар дуслыгы әлбәттә ул һәр вакыттагыча безнең өзелмәде, безнең дуслык нык. Ләкин туган телләр елы дигәндә әлбәттә күп кенә нәрсәләр эшләнмичә калды. Бу беренче чиратта бездән генә түгел, федераль үзәктән тора. Чөнки федераль стандартларны мәктәптә беркем без инде үзгәртә алмыйбыз. Безнең парламентта үзгәртә алмый аны, безнең президент та үзгәртә алмый. Шуңа күрә әлбәттә мәктәптә чынлап туган телләрне тулы күләмдә укыту булмаса, әлбәттә аның даирәсе кысыла. Анда без менә бу президент хозурында туган татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе дә оештырдык бит инде. Аның эшләре бик күп саны китсәң шактый, ләкин мәктәпләрдә чын менә кирәкле күләмдә укытылмаса татар теле һәм әдәбияты, әлбәттә безнең әдәбиятның да киләчәге шикле, халыкның язмышы да шөбһәле. Татар телен кысу көчәйгән, аның таралыш даирәсе тарайган саен, туган теленең халкыбыз рухи дөньясында тоткан урыны арта, яңгырашы көчәя бара. Бу ел әлбәттә бик әйбәт ел булды дип санарга кирәк, ләкин һәркем үзенең фикерен әйтергә тиеш дип саныйм. Мин үзем мәсәлән бик алай канәгать түгел. Дөрес, әдәбият өлкәсендә безнең шактый гына чаралар эшләнде. Менә әдәби конкурсларны алыкманда, язучыларның төрле төбәкләрдә очрашулар уздырылуны алыкма. Ләкин менә әле безнең татар теленә карата, татар милләтенә карата андый ук зур чаралар эшләнеп, аның нәтиҗәләре булды дип санамыйм бит. Ни өчен дигәндә, бу елда безнең татар мәктәпләре артмады. Һәм татар телендә укучы балаларыбыз безнең татар телендә укый дип әйтәләр, ләкин алар менә бүген алар белән очрашсак, алар бернинди әдәби бүгенге замандагы әдәби әсәрләрне укымыйлар, алар белмиләр, алар инде күбрәк тә компьютер белән дус бит инде, безнең телефоннар белән дус. Булгандыр инде әлбәттә, ләкин менә икенче вакытта уйлаганда, мондый чараларны алдан ук теге киңрәк планнарын тизеп, шулай халыкка белгертеп, халыкның шулай фикерен дә тыңлап, укытучыларның фикерен тыңлап, татар теле укытучыларның фикерләрен тыңлап, язучыларның фикерләрен тыңлап узырсак иде дигән теләктә калам.
Халыклар дуслыгына килгәндә Татарстаныбызны һәр милләт вәкиленә дә иң толерант төбәк дияргә була. Ел әйләнәсендә никадәр халыклар белән эшләдек. Һәммәсе бер тавыштан шушы фикерне җөпләде. Әлбәттә, бу ел бик шундый күркәм булды, нәтиҗәле, күп төрле чаралар узды, бәйрәм чаралары һәм бик үкенечле ул битеп бара. Киләчәктә дә шундый чаралар узсын, күбрәк булсын, матур итеп бөтен халыкны җыярга, туган телләрне шулай үстерергә, яшь буыннарга тапшырырга, бөтен безнең гореф-гадәтләрен, телне сакларга. Бу бик кирәкле, бик әһәмиятле, шундый чаралар бик кирәк. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында мәдәни чараларга аеруча да игътибар зур булды. Чөнки мәдәният аша телне үстерүдә, төрле милләтләрнең үзенчәлекләрен чагылдыруда җиңелрәк, үтемлерәк. Ел кысаларында үткәрелгән кайбер мәдәни милли чараларны барлыйк. Шәһәр тарафыннан ачык һавада үткәрелгән агачлар нәрсә турында җырлый дигән спектакль елның бер үзенчәлекле вакыйгасы булды кебек. Сюжетның нигезен Чуаш, Мари, Удмурт, Мордва әкиятләре тәшкил итә. Спектакльнең иҗат төркеме дә төрле милләт вәкилләреннән тора. Режиссеры һәм композиторы бурят, хореографы осетин, рәссамы рус, артистлар рус һәм татар милләтеннән. Июнь айында Урам Экстрим паркында Яңа Сабантуй дигән яшьләр фестивале узды. Бу традицион Сабантуйга бөтенләй охшамаган яңа бәйрәм иде. Анда экстремаль ярышлар, яшьләр форматында аралашулар үтте. Заман музыкасы яңгырады, заманча биюләр биелде. Идел буе халыкларының беренче Итил шәһәр арт фестивальдә быелгы масштаблы башлангычларның берсе булды. Әлеге уникаль чара музыка, театр, бию сәнгате, милли гореф-гадәтләр һәм заманча иҗатны берләштерде. Киләчәктә фестиваль ел саен булыр дип көтелә. Республика көнендә балконда шигырь уку форматында узган Казан тавышлары перформансы да күпләрнең исендә калырлык чара булды. Бәйрәмдә рус һәм татар шигырьләре кызыклы арт форматта яңгырап, шәһәр халкына яңаша ачылды. Шәһәр паркларында җәй буе татар телендә хәрәкәттә бәрәкәт дип аталган иҗади форматта күнегүләр ясау дәресләре үтте. Анда йогада, сулыш алу буенча күнегүләр дә, импровизацион биюләр дә булды. Әлеге чара шәһәр халкының күңеленә аеруча да хуш килде. Ул киләсе елда да дәвам ителер дип көтелә. 20 сентябрьдән Казан метросында туган телләр поезды йөри башлады. Ул милли этник символика белән бизәлгән 6 вагоннан тора. Анда Татарстан халыклары телләрендәге популяр гыйбарәләр, сөйләм телендә кулланылучы җөмләләр тупланган. Дуслык кубогы беренче бөтен Россия хоккей турниры хакында да әйтеп үтәргә кирәктер. Анда төрле конфессия вәкилләреннән торган командалар катнашты. Бу да үз чиратында зур вакыйга булды. Әлбәттә, бер тапшыруда барлык чараларны, проектларны барлап бетерү мөмкин түгел. Без нигездә шәһәр башкарма комитеты тарафыннан үткәрелгән кайбер чараларга тукталдык. Булардан тыш министрлыклар, мәдәният үзәкләре, китапханәләр, масса күләм мәгълүмат чаралары, радио-телевидениеләр, гәҗит журналлар, мәктәпләр, балалар бакчалары, милли мәдәни оешмалар, милли берләшмәләр һәм башкалар тарафыннан оештырылган чаралар һәм башкарылган проектлар санап бетергесез.
инерцияны беру ягыннан, алга таба теге максатларны билгеләп, алга таба эшләр ягыннан мин бик продуктив булды дип саныйм. Чөнки быел бик күп чаралар узды, бик күп мәсьәләләргә игътибар ителде. Моңарчы күләгәдәрәк торган вакыйгалар, күләгәдәрәк торган проблемалар калкып чыкты, ләкин минемчә быел башланган эш ул 40 кисеп 31 декабрьдә киселергә тиеш түгел, һәм алай булмаса дип ышанам мин. Менә бу быел башланган чаралар, эшләр, ниятләр, алар алга таба да нәтиҗәле башкарылып барыр дип уйлыйм. Менә ул җәһәттән караганда тизлекне арттыру җәһәтеннән матур булып. Кайсы гына өлкәне алсаң да тел мәсьәләсенә барып тоташа. Кайда булуңа карамастан туган телеңдә сөйләшә алу бәхет түгелмени? Гомумән планлаштырылган эшләр эшләнде инде бөтенесе дә. Менә шушы Казан мэриясе белән планлаштырылган эшләр без узган ел шушы вакыттарак исполком җитәкчесенең урынбасары белән очрашкан идек узган ел. Һәм үзебез аларга шундый бурычлар куйган идек. Менә шундый эшләрне эшләргә кирәк дип. Һәм быел 2021 елда туган телләр елында бик җиңел генә әйттереп, әйдәгез үзегез эшләп күрсәтегез әле, безгә ярдәм итегез дип чакырдылар да, кайсы бер әйберләрдә катнашырга туры килде, кайсы бер проектларда. Күпләрне бер сорау борчый, быелгы милли мәсьәләләрне күтәрүче проектлар киләсе елны онытылмасмы? Казан шәһәренең мэриясе вәгъдә итүенә караганда, ул быелгы проектлар ничек булса да, ничек итеп булса да киләсе елга дәвам итәчәк. Ләкин анда инде активистлар без булырбызмы, башка кешеләр булырмы, ансын вакыт күрсәтер. Күбрәк булса, күбрәк кеше үзенең инициативалары белән чыкса һәм үзенең өлешен кертсә, Казанны татар шәһәре итү өчен ул бик әйбәт булыр иде. Без исә киләсе елларда халкыбыз, республикабыз өчен нәтиҗәле булсын иде дигән теләктә калабыз. Нәтиҗәле булды дип уйлыйм, чөнки чынында шактый эшләр башкарылды. Әле ел башланганда ук бу безнең өчен бер яклап шатлык, ләкин зур җаваплылык, сыналу елы дип тә әйткән идем, һәм чынында шулай булды. Күп эшләр башкарылды, әлбәттә инде мәгарифтә дә, мәдәнияттә дә, һәм инде аның нәтиҗәләре бүген иртәгә генә күренер дип тә уйламыйм. Кайбер проектларның, башлангычларның һәм әйтүемчә менә нәрсәндер башлау җиңел ул, ләкин аны дәвам итү авыррак, чөнки дәрттә сүрелергә мөмкин, һәм инде ничектер яңадан яңа проектларга алынасы килә. Менә шуңа күрә инде менә дәвам итүне уйларга кирәк, чөнки туган телләр елы белән генә тамамланмасын иде. Татарстан халыклары үзара бәйләнешләр нәтиҗәсендә тел, мәдәният һәм башка өлкәләрдә бер-берсенә йогынты ясап тормыш итәләр. Аларның киләчәккә омтылышлары, уй-хыяллары бер-берсенә охшаш. Республикабызда милләтләр бердәмлеге элек-электән килгән матур традиция дисәк тә ялгыш булмас. Әмма туган телләрнең хәле әкрен генә катлаулана бару берәүгә дә сер түгел. Күрүебезчә, узып баручы ел кысаларында шактый эшләр эшләнде, күп проектлар тормышка ашырылды. Бу башлангычлар һичшиксез дәвамлы булсын иде. Әлеге чаралар елны аклау өчен генә үткәрелсә, аларның кыйммәте дә була алмый. Бүген чәчелгән орлыкларның иртәгә шытып, киләчәктә чәчәк атуы, җимеш бирүе мөһим. Татарстаныбыз киләчәктә дә йөзләгән милләтләр һәм төрле дин әһелләренең бердәмлеген саклап, туган телләргә игътибарны югалтмыйча, күрше республикаларга үрнәк булып, матур нәтиҗәләр күрсәтеп чәчәк атсын иде. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында куелган максатлар һәм бурычлар тиешле дәрәҗәдә үтәлде. Алга таба бары туктап калмаска гына кирәк. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башкарылган чаралар, ел дәвамында уздырылган проектлар һәм аларның нәтиҗәләре, телләрне һәм милләтләр бердәмлеген саклаудагы әһәмиятле фактлар хакында сөйләштек. Бүгенге тапшыру күңелләрегезгә хош килгәндер дип ышанып калабыз. Форсаттан файдаланып, барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Ил көннәребезгә иминлек, һәр кайсыгызга сәламәтлек телибез. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенҗе путмин. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.